Стәрлетамак калаһында Бөек Ватан һугышы герое Даян Мурзиндың бюсы асылды. Сара еңеүҙең 2 йыллығына әҙерлек сиктәрендә оештырылды. Һаумыһығыҙ, эфирҙә интервью, студияла Гөлсөмә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Стәрлетамак калаһы Даян Мурзин исемендәге тарихи-патриотик эҙәрмәндәр ойошмаһы рәйесе Артур Рәжәпов. Һаумыһығыҙ. Артур Айратович, идея нисек тыуҙы? Ғөмүмән, ҡара генерал һәм Стәрлетамак калаһы араһында ниндәй бәйләнеш бар? Біз әгәрмәнәр отряды безнең уже Мен инде 10 ел быйыл эшлим. Безнең элек отряд Рафель Борис улы Загординов, безнең җитәкчедәре обелиск отрядыдыр. Ул Рафель Борисович 3 ел элек күчеп китте. Эш буенча инде күчеп китте. Безнең шундый сорау ачылды. Безнең алдан басты яңа отряд ачарга дип. Озак уйладык, ничек отрядны, нинди отрядка исем бирергә дип. Шуннан инде Кара генерал дип исем бирдек. Даян Баянович Мурзинның исеменә багышлап Кара генерал дип исем бирдек отрядка. Нисен тап уның исемен һайланыгыз? Без озак уйладык, үзебезнең Башкортстаннан чыккан кешенең исемен бирәсе килде. Ул вакытта инде Даян Баяновичка багышланган отрядлар юк бездә, әлдә инде без бер генә отряд. Шуңа күрә аның исемендә тукталдык һәм отряд ачып җибәрдек. Шуннан инде отряд ачкан вакытта безнең башка шундый идея килде, аның исемен мәңгелекләтергә дип республикабызда. Шуннан инде бүгенге көндә уже Уфада аның һәйкәле бар. Стәрлетамакта без башта берәй урамны исем кушырга дип уйлаган идек. Шуннан бюст ачарга булдык. Ни өчен тап Стәрлетамакта Даян Мурзиндың исемен мәңгеләштерү кирәк? Кала менән уның ниндидер бәйләнеше булганмы? Аның бәйләнеше туры. Чөнки Бөек Ватан сугышына кадәр 40-нчы елларда Рижский хәрби пехотный училищеда укыган Стәрлетамак каласында. Шуннан Бөек Ватан сугышы беткәч, ул аннан герой булып кайта. Шуннардан соң инде ул 50-нчы елларда Стәрлетамак каласында прокуратурада эшли. Димәк, тураннан-тура Стәрлетамак калаһына Даян Мурзиндың бәйләнеше бар дип әйтәләр. Асылган көн тантана гомумән нисек үтте? Бик матур үтте, бик урысча әйткәндә душевно үтте. Аның оныгы Альбина Игоревна Уфадан килде. Ул булды, ул бик матур җылы сүзләр әйтте. Шуннан аның коллегалары, аның белән бергә эшләгән коллегалар инде булмады бүгенге көндә. Ләкин Стәрлетамак каласының прокуратурасыннан бөтен сотрудник килде дип әйтеп була инде. Алар матур иттереп формаларын киеп, матур иттереп сүзләр сөйләп ачтык. Шуннан үзебезнең муниципалитет башлыгы Рөстәм Фәрит улы Газизов булды. Ул бик матур сүзләр әйтеп, почетный карауллар ясап, бик матур, бик душевно үтте. Кимәлдә үткән инде, югары кимәлдә үткән. Уның бюст асылган көн ул партизандар иҫкә алу көне менән бәйле булган, бына ошоны шулай ук мәңгеләштергәнһегеҙ. Ул Рәсәйдә ул көндә партизаннарны искә ала торган көн, безнең шул көнгә багышлап, бөтен безнең инде ул бюст ачылды. Бюстның кире арткы ягында безнең Башкортстаннан чыккан партизаннарга багышлана дип язылган инде. Ягъни бу һәйкәл, бу бюст символда булып тора. Республиканан сыккан, партизандар отрядында һугышкан, үзебезнең яугирларга ардала дигән. Безнең республикадан бик күп партизан отрядларында сугышкан безнең яугирларыбыз бик күп. Шуңа күрә аларны онытмаска кирәк, аларның исемнәре без онытмаска тиешбез. Кайтарырга тиешбез. Һәм бу эш менән һеҙҙең отряд шөгыльләнә, һеҙҙең оешма шөгыльләнә. Инде 10 йылдан артык был эштәмен тегез. Күпме һалдатты кайтарырга булышлык иттегеҙ? Хәзер инде аны искә алып булмас, наверное, күпме солдат кайтарганы. Минем шул 10 ел эчендә без эшләү вакытлары алып барганда табылган солдатлар где-то 300-дән күбрәк буладыр инде. Ләкин исемнәре кайтарылган солдатлар 150-гә якын бар. Исемнәрен кайтару ул нык кыенмы, шәхесен билдәләү? Бүгенге көндә бик кыен, чөнки аларның 2 елдан ашы вакыт үткән. Күп солдатларның без 41-нче елда сугышкан солдатларны, чөнки анда безнең Псков өлкәсендә эшлибез. Анда безнең республикадан 2 Уфадан бер дивизия киткән, Стәрлетамактан штаб булган дивизия киткән, 170-нче, 186-нчы дивизиялар. Алар 41-нче елда анда күбесе вафат була. Шуларны эзлибез, аларның медальоннары булырга тиеш. Медальоннарын инде хәзер күбесенең медальоны табыла, ләкин медальонны ачкач эчендә кәгазьләре уже беткән була. Шуңа күрә без күбесен экспертизага җибәрәбез. Казанда экспертлар бар, Москвада бар, алар безгә ярдәм итәр бушка. Кайберләренең исемнәрен экспертиза аша кайтарып була, кайберләренең кызганычка кайтарып булмый.
Шулай да улар онытылмаган, без уларның батырлыгын һаман да әйтләйбез һәм горурланабыз. Әйткәндә, һеҙҙең ойошма хәҙер үҙаллы ойошма тинегеҙ, йәштәрҙе, балаларҙы, мәктәп уҡыусыларын ылыҡтыраһығыҙмы был эшегеҙгә? Әйе, безнең үз апамның малайы 5-нче ел, безнең 5-нче тапкыр быйыл барып кайтты. Шуннан тагын бер җегетебезнең малайы 12 яшьлек быйыл барды. Шуннан инде мына көзгөлеккә хәзер әзерләнәбез. Стерлитамактагы училищедәге балаларны чакырырга. Алар безнең белән барырга җыйналар. Училище студентлары, улар инде ҙуррактар, бәләкәй балалар менән, үҫмерҙәр менән был эҙәрмәнлек эшен алып барыу хәүефле түгелме? Юк, хәүефле түгел, чөнки безнең республикабызда 50 отряд эшли. Ул 50 отряд эчендә 5000 әгәрмән. Шуларның күбесе мәктәптә укыган балалар. Чөнки күп отрядлар аларны йөрөтәләр, алып баралар. Аллага шөкер, бик андый зур происшествиелар булганы юк безнең. Ни өсөн балаларҙы һәм йәштәрҙе ылыҡтырыу мөһим был эшкә? Чөнки ул эш балаларга илсөяр тәрбия бирә. Илсөяр тарихи илсөяр тәрбия бирә. Без үзебезнең тарихыбызны белергә тиешбез, балаларга ул тарихны җиткерергә тиешбез. Һәм балалар инде үзләре ул тарихны белеп, киләчәк буыннарга шулай ук тапшырырга тиешләр. Чөнки без бүгенге көндә тарихыбызны балаларга өйрәтмәсәк, илсөяр тәрбия бирмәсәк, аларны өйрәтүче кеше табылачак. Әйткәндә, килеп сығамы балаларға бындай тәрбия бирү? Уларда ниндидер үзгәрештәр, тәрбия эшенең һөҙөмтәһен күрәһегеҙме? Күрәбез, чөнки алар һәрбер экспедициядан, һәрбер барып кайтудан зурайып кайталар. Алар унда үзләренең, русча әйткәндә, бытларын үзләре карыйлар. Анда гел армиядәге кебек инде әйтеп була режим. Айрым тәртип буенча яшәйләр, эшлиләр, җир эшен күрәләр, тарихны күрәләр, үз күзләре белән күрәләр тарихны һәм үз куллары белән тарихка тотыналар. Чөнки анда солдатлар без чыккан җирдә, без эзләгән җирдә солдатлар ничек сугышканнар, шулай ятып калганнар, кораллары белән кулда. Алар күрәләр безнең ата-бабалар ничек безнең җиребезне саклап калганны һәм инде кайткач үзләренең дусларына, укучыларга, бөтен укучыларга, хәтта укытучыларга да сөйләп презентациялар да ясыйлар. Ысынлап та бындай тәрбия эшенең һөҙөмтәһе күренеп торалар моғайында. Бына көҙгөһөн тагын барабыҙ тинегеҙ, эҙәрмәнлек эшенә ғәҙәттә яҙ көнө йөрөйҙәр. Димәк, көҙ көннәре эҙәрмәнлек эшен алып бараһығыҙ. Яз көне бит инде ул безнең Рәсәй буйынча вахта памяти дип атала, бит инде бөтен Рәсәйдән әгәрмәннәр җыйылып, төрлө якка таралышалар. Безнең республикадан 12 полноценный экспедиция ясала һәм бөтен өлкәләргә күп йөриләр инде шул 5000 әгәрмән. Яз көне нигә яз көне? Чөнки яз көне әле үлән күтәрелмәгән, кар эрегән генә, и эзләү эшләрен алып барырга җиңел. Көз көне беренчедән эссе түгел һәм икенчедән инде моны җәй көне зур үскән үлән ул ята башлый һәм эзләү эшләре алып барырга җиңелрәк. Һәм был эштәрҙе Даян Мурзин исемендәге эҙәрмәндәр ойошмаһы алып бара. Тағы бер тапҡыр Бөскә әйләнеп ҡайтҡанда, ул Стәрлетамаҡ ҡалаһының ҡайһы урамында урынлашҡан хәҙер? Ул хәзер безнең Жуков скверы бар Стәрлетамаҡта. Шул Жуков скверының иң матур, иң кергән җирендә, сум яҡта матур иттереп кешеләрне ҡаршылап тора хәзер. Һәм Бөйөк Еңеүҙең хаҡын иҫләтеп тора дип әйтһәк була. Был Бөйөк Еңеүҙең 2 йыллығына арналған сараларҙың береһе дип әйтергә мөмкин. Был эштә ҡатнашҡан кешеләрҙе лә иҫкә алып китеү кәрәктер. Скульптор, автор һәм һеҙгә булышлыҡ иткән спонсорҙар, башҡа кешеләр тураһында ла. Скульптор безнең үзебезнең Башҡортостан җегетебез, Өфө ҡаласынан Илдус Закиров. Ул бик шәп җегет, үзенең эшен белгән кеше. Ул бик матур эшләде, үзенең күрүен безгә сөйләп торды инде. Ничек эшләргә безнең бөтен төрле күрешүдер, башта күренүдер. Ничек эшләвен ул әйтеп, аның белән бергәләп сөйләшеп, шуннан инде Даян Мурзинның оныгын Альбина Игоревна чакырып, ул фикерен әйтеп, Даян ошаған булсын дип, аның мужественный
Каһарман. Каһарман лыгын соклап калырга кешеләр күреп торсын өчен инде көчле кеше булган икәнен шулай эшләдек инде. Шуннан ул идея башка килгәч, без җегетләр белән генә, германнар белән генә аны җиренә җиткереп эшли алмасак, безнең спонсорлар булмаса. Спонсорлар инде ул безнең минем бер туган абыем, ул безгә бик зур ярдәм күрсәтте һәм үзе эшләгән җирдә минем үземнең руководителем ярдәм күрсәтте. Һәм инде Стәрлетамак каласының администрациясе аларга ул идея белән мөрәҗәгать иткәч, алар все эшләгез, иң матур урынга куябыз диделәр. Афарин, Стәрлетамактарга һәм һезгә ярдәм кулы һузган барлык иҗатчыларга, спонсорларга ла шулай ук, инде Илдус Закиров та без шулай ук Миякә районындагы Илсугыл авылында Керчка һәйкәлдең автор икәнен дә беләбез, артабанда уңышлар теләбез. Һезгә шулай ук солдаттар, билдәһез солдаттар үзләренең исемнәре асылһын, якындары уларның исемнәрен белһен дигән теләктә, бәлки кәңәшләрегез булыр, олатайларының, тугандарының тарихын белергә теләгәннәргә. Кеңеш шундый, без үзебезнең тарихыбызны белергә тиешбез, үз тарихыбызны киләчәк буыннарга җиткерергә тиешбез. Тарихны ничек өйрәнеп була, ничек җиткереп була. Безнең Башкортстаныбызда, безнең илдә бик күп Бөек Ватан сугышында катнашкан кешеләр, һәрбер гаиләдә үзенең геройлары, үзенең яугирләре бар. Шул яугирләрнең историясе белән, без тарихы белән без балаларны күрсәтсәк, аларның фотокарточкаларын күрсәтсәк, аларның тарихы белән балаларга өйрәтсәк, бәлки шул да җитәдер. Тарихты өйрәнәк бер хәтле әйткәндә. Үзебезнең тарихны өйрәнергә тиешбез. Рәхмәт. Даян Мурзин исемендәге тарихи патриотик эҙәрмәндәр оешмаһы рәисе Артур Рәҗәпов менән Бөек Ватан һугышы геройҙарын иҫкә алдык. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.